Сәлем, дуслар! Барығызға да сәлем. Біздің бүгінгі қонағыбыз Илнур Гимаев. Исәнмісіз. Исәнмісіз. Илвина, менің сеңа сұрауым бар. Сенің ең яратқан ризығың нендей? Менікі бәліш. Сенікі? Менікі тоқмашлы аш. Һәм бұлар барысы да біздің милли татар халық ашлары. Біз өзіміздің яратқан ризықларыбызны айттық. Сізнікі нендей? Менің енді татар халық ашларына келгенде ризық тутырма деп аталау. Ишіткенім жоқ. Ишіткеніңіз жоқ ма? Жоқ. Аны енді әнеулі біз кішкене уақыттан пішіреміз. Анда енді шегіне юалар, дүгі біле ет, соған қыздырып салалар да, анары шолпада пішірелер. Анары қалдаса көбет кесіп ашылар. Шеф-повар болар үшін көпні оқырға керек? Шеф-повар болар үшін ғұмыр бей оқырға керек. Әлі мен қазір енді тәжірибелі, енді қазір 25 жылдан бірлі енді профессионал кухнада эшлейм. Шулайда мен қазір әлі хаманда үйренем. Чөнки тәжірибелі поварларға барып, аралашып, анда яңа продукцияларны қарап, яңа усулларны қарап, қайтамдағын, анары өзімнің ресторандарда кертемір ресторанында ел. Сіз бүгін бізге ризықлар алып келдіңіз. Біз бүгін нәрсе әзірлейбіз? Біз бүгін енді Гавай утрауларында шыққан деп әйтәләр инде аны. Ул поке исемне аны салат деп әйтсәк тә була инде. Аннары шундый ризык була инде ул. Ул эшкәртелмей, кыздырылмый, пешерелмей, җыела дип атала инде ул. Без моны бүгін ясап карарбыз. Сез миңа булышырсызмы? Әлбәттә. Алайса, кызлар печаткаларны киябез. Менә шундый мотор ол печаткалар алып килдем сезгә. Үземнеке ак була инде, размер зурлары, аллары юк. Акны гына бирәләр. Япон милләтенең яраткан ризыклары суши-роллга ошап киткән була. Әзрәк кенә ошашы бар. Мин башта уйладым, біз суши. Мин дә шулай уйладым. Юк, без пока ясыйбыз. Хәзер мин сезгә әйтермен, сез миңа әзрәк булышып китерсез. Минем сорауым бар сезгә. Әйдәгез. Шеф-поварларның пышаклары бик үткен була. Сезнең берәр тапкыр бармагызны кискәнегез булдымы? Күп мәртәбә кисәм. Яшь повар вакытта, өйрәнгән вакытта теге тәҗрибәле поварларны карыйсың да, теге шот кисәләр бит инде. Син дә шулай кисеп карыйсың килә. Әкрен тәҗрибә әз булганнан шош китеп бармакка кирип китә инде пышак. Шуннан инде мен өзіңә келген практикка, келген яш поварларны үйретем, башта мен әйтәм, мотор итеп, тигез итеп кисергә өйрәнегез, аннары тиз итеп өйрәнәсез. Чөнки пышак кисмәсен өчен бармакларны яшерергә кирәк, эчкә катаба. Пышак йөрергә тиеш менә шушы бармакның генә. Булай тер бармагын куясың икән, ул анда пышак кирип китә. Бер нәрсә куркыныч юк. Шул. Тотабыз инде без балыктан. Чөнки балыкны башта әзерләп куярга кирәк. Менә сезнең бүгенге көндә дә килеп чыкмый торган ризыгыгыз бармы? Күпме пешерсәгез дә сезгә барыбер шомый. Килеп чыкмый торган ризык юк дип әйтергә була. Но шулай да гына инде ул менә нәрсәдер мин әзерләйм, мин ризыкны әзерләр өчен төпләп, сәбәпләп, бөтен информацияны җыеп әзерләп карыйм. Аннары инде пешеп чыгаргач, әзерләп чыгаргач, утыргач ашарга, аннары менә куып карагач инде менә монда мондый не әйбер салып карасаң ничек булыр икән дип уйлар барып кирип китә. Инде ул кулинарияны алганда, анда камиллек дигән нәрсә юк. Ул хамандагын менә бүген бер җирдә тормый, хамандагын камилләнә, камилләштерәбез. Шуңа күрә андый нәрсә юк. Пока инде ул киселеш дигән сүз. Әгәр дә теге тәрҗемәсен алсак, ул менә шулай шакмаклап кисү дигән сүз не аңлата. Шуңа күрә поканы шакмаклап кисәләр. Без инде балыкны хәзер монда кире яңадан салабыз. Сез бер кайчанда кулланмый торган ингредиентлар бармы? Әлбәттә бар. Кеше организмына зыян китерә торган ингредиентларны без рестораныбызда кулланмыйбыз. Тәмне арттыра торган дип әйтергә була инде, глутамат натрие, димәк. Андый нәрсәне без үзебезнең ресторанда кулланмыйбыз. Шундый әйберләр бармы? Шундый әйберләр бар. Алар зыян китерәләрме? Ну, кеше организмына эләккәч, ияләштереп, шуны һаман ашарга таләп итә торган әйберләр инде ул. Бүгенге көндә ризыкка бик зур игътибар бирәләр. Ризыкны тәмлегенә түгел, матур итеп тә пешерергә тырышалар. Шеф-повар өчен иң мөһиме тәмле итеп пешерүме,
яки кеше шаккатырлык шоу ясап күрсәтергәме? Ризык минем уйлавымча тәмле булырга тиеш. Матур булырга тиеш. Әгәр дә инде анда ниндидер матур элемент шоу дип әйтергә инде теге суыкландыргыч азот белән яки берәр кызган табага шәраб салып ут яндырып җибәрәләр икән, тамашачыга кызык икән, нишәп юк. Ул бит һаман да тарта, үзенә кешене кызыксындыра дип әйтергә була. Әмма бик тәмле булса, әйбәт ясалмаса ничек була? Ну, кеше повар бит инде ул тәмле генә түгел, матур итеп тә бирергә тиеш. Җинак, нәфис булырга тиеш. Без үзебез инде кайсыр шеф-поварлар художник дип әйтәләр, шуңа күрә шеф-поварның үзенең илһамы инде һәм ул инде тәлинкәдә күренеп торачак. Ә лимон белән нәрсә эшлибез? Лимонны хәзер кисәбез. Балыкны алабыз, кызыл балык инде бу безнең. Сыгабыз. Рәхмәт. Менә хәзер татарча фастфуд дигән әйбер барлыкка килде. Сез ничек уйлыйсыз? Бу милли ризыкмы? Ну, фастфуд бит инде төрлечә була. Әгәр дә чын-чынлап теге алыйк гөбәдиеме? Чын-чынлап дөгеләр пешереп, бөтен татар ингредиентларын салып, кичкенә генә тугак бәлеш сыман порционный пешерсәләр, аны җиренә җиткереп пешерсәләр, нигә ул татар милли ризыгы булырга тиеш түгел дип уйлыйм. Ә балыкка сез хәзер нәрсә салдыгыз? Бу соевый соус, порционный пакетта. Хәзер аны без тагы берне салабыз. Безнең балык инде лимон суы белән, соевый соус белән бутыйбыз. Ни өчен татар халык ашларында камыр ризыклар күп? Ой, сорауларыгыз бигрәк катлаулана башлады. Татар халык ашларында бит инде безнең татар халкы игенче булган гомер буе дип әйтик инде. Менә минем белүемчә, шуңа күрә күп итеп икмәк пешергәннәр. Игенченә караганда әле ул сәүдәгәр дә булган. Шуңа күрә чит илләргә бик күп чыкканнар, сәүдә иткәннәр. Шуңа күрә безнең татар халыкның ашларына күп теге төрк халыкларының ризыклары катнашып беткән. Хәтта Кытай менә пилмән бит инде Кытайдан килгән дип әйтәләр. Бездә пилмән дә бар. Шуңа күрә инде иген күп булгач, аннары күп күргәч, күп белгәч, аны инде теге сәүдәгәрләр алып кайтканнар, менә шундый ризык ашап карадык, менә шуны пешереп карагыз әле дип, шуңа күрә шуңа тупланган. Хәзер инде татар халкының ризыкларында камыр ашлары бик күп, минем уйлавымча, аннары инде татар халкы бит инде безнең кунакчыл дип әйтергә була. Без ризыкларны мул итеп пешереп, кунак итәргә, кешене кунак итәргә ятабыз. Хәзер без әзрәк өстәлдә урнаштырабыз тәртип. Кирәкмәгән әйберләрне атабыз. Бу кирәк буламы? Бу кирәк булыр, әле турып торсын. Хәзер алабыз дөге. Бу дөге инде су шырауга әзерләнә торган дөге шикелле. Моны пешереп чыгарган, тоз, шикәр комы салынган. Аннары дөге сиркәсе салабыз. Җылы кие шуны булгатабыз һәм дөге пешерәбез. Су шырауга аерым сортлы дөге бара, үзенеке генә. Әйеме? Әйе. Моны поканың инде аскы өлешенә салып куябыз. Ә сезнең үзегез уйлап чыгарган ризыгыгыз бармы? Ну, безнең ресторанда инде бөтен ризыкларны мин уйлап табам. Чынлап, бу мактаны түгел. Әгәр дә инде ул классик ризык булса да, аңар без барыбер бер үземнең элемент или үземнең карашны кертеп, мин аны әзерлим. Ә ничек исеме? Менә бүгенге көндә инде чизкейк, лимон чизкейк дип әйтә инде татарча. Аны уйлап тыкардык, башыннан ахырына хәтле бөтен ингредиентларын үзем уйладым. Афәрин. Авокадоны Бүләбез урталай. бүләбез. Аша верабыз. Аннары байтабыз. Куябыз. Ә бу уртасында буламы авокадо? Авокадо уртасында булмый, бер кырыена салып куябыз. 4 пишмаклап, 4 пишмаклап анда турыйбыз. Чөнки пока ул 4 пишмаклап кисү дигәнне аңлата. Һәм Анысын әйткәндегез. Истә тотабыз. поканың бер кырыена куябыз матур итеп. Сез булачак шеф-поварларга нинди киңәш бирер идегез? Булачак шеф-поварларгамы? Әйе. Түземлек,
Түземлек. Әйе. Аннары күп белергә кирәк, ну, тырышырга бүтән нәрсәне игътибар итәргә. Чөнки кайсы вакытта уйламаган җирдән килеп чыга илһамлык. Шуңа күрә аларга инде шопор булыр өчен күп итеп тәҗрибә тупларга кирәк. Иң беренче түзәргә кирәк. Һәм эшләргә. И практик яктан күп итеп эшләргә. Аннары ялмаска белмәгән әйберне сорарга. Менә кайсы берләре теге ялып торалар, тартынып торалар сорарга. Аннары булып чыкмый аларның. Булып чыкмый, әйе. Белмисең икән, сорарга, сиңа 30 яшьме, 40 яшьме, 50 яшьме өйрәнергә бер кайчан да соң түгел. Мин шулай дим. Дөрес. Мин дә шулай уйлыйм. Менә мин кыярны чистарттым. Сез пычак тута беләсезме соң, кызлар? Әлбәттә, Без бит кыз кешеләр. Әйдә кыярны турап карагыз әле. Турап күрсәтегез әле. Мин кулымны менә шулай куярга кирәк. Менә шулай, матур Мин итеп. куркам. Бармак башын булай иттереп бүгеп качырга кирәк. Сезнең пычак менә шушы бармакның өлешеннән генә иргә тиеш. Бармакларымны кисеп бетермәсәң инде. Мин әле сезнең кебек шеф-повар түгел. Минем булып чыкты. Карап торгач, хәзер Карап торасыз, җиңел күренә. Тиз, без эшли башлагач ай булмый. Хәзер кыярны каршы ягына салабыз. Әйе. Монсы булды. Монсы инде диңгез дә үсә торган үлән. Щука дип атала. Щука. Чукка. Щука. Әйе. Щука. Шулай алабыз. Бер өлешен шакарына салып куябыз. Әйе. Хуш син снап карыйсызмы? Калып карыйсызмы соң? Ой, бик. Әйе. Мин капмый. Сиз капмыйсың? Я. Тәмлеме? Искиткеч. Беренче мәртәбә ашап карадың. Әйе. Балык ярата торган кешегә бик ошаячак. Ярар. Мин үзем балыклар яратмыйм. Монсы икенче төрле. Монсы. Диңгездә үсә торган үлән, монсы вакама дип атала. Әйе, монсын Монсын күргәнегез бар. бар. Монсын да хакырына салабыз. Хәзер инде без Балык. Шуның әзерләгән соевый соус белән лимон суы тәм балык икенче төрле тәм бирә. Бик матур. Килеп чыкты. Әле бит әзерләнеп бетмәде. Сез үзегезнең эшегезне нәрсә өчен яратасыз? Нәрсә өчен яратам? Әйе. Мин бүгенге көндә үземнең эшем менә инде кухняда эшлим бит. Ансыз үз тормышымны күрмим. Чөнки мин киләм. Мин ашарга әзерләргә яратам. Инде менә минем ризыкларны ашап карагач, менә шундый мулаем, матур итеп рәхмәт әйтсәләр, иң бәхет миңа шул зур бәхет инде минем өчен. Шуңа күрә мин үз эшемне бик яратам. Хәзер алабыз нори. Бу нәрсә? Монсы инде киптерелгән су диңгездә үсә торган. Менә шуңа карадым да, мин уйладым, без Әйе, ролларында. Юк, менә әмрәк наша ваклыйбыз. Шулай тиз килеп чыга. Иде күбрәк сез пешерәсездер инде. Әлбәттә инде вакыт булганда мин өйдәгеләргә үземнең ризыклар белән сөендерәм. Но булай минем тормыш иптәшем көндәлек ашларны пешерә ул. Ә сез аңа киңәшләр бирәсезме яңа? Әлбәттә инде. Хәзерге менә әле күптән түгел ипи сала башладык. Без ипи хәзер сатып алган юк кибеттә, үзебез пешерә башладык. Үзегез пешерәсез. Әйе. Менә безнең поке дип әйтә торган салат, закуска әзер. Рәхим итеп ашап карагыз. Рәхмәт, бик зур. Бик матур, бик тәмле күренә. Минем бу салатны авыз итеп карыйсым килә. Мөмкинме? Рәхим итегез. Бик тәмле. Соусы тәмлеме? Соус меня Соусы шикләвектән ясала, гаймадарин дип атала. Тәмле. бик тәмле булып чыккан. Ә безнең бүгенге кунагыбыз Илнур Гимаев. Рәхмәт бик зур килгәнегез өчен. Без тагын сезгә уңышлар телибез. Көтеп калабыз сезне. Күбрәк ингредиентлар көтәбез, безгә бик каты шады. Мин ресторанга киләм сезгә. Килегез, рәхим итегез.
Рәхмәт Көтіп бик қалабыз зур. сезне рестораннарда. Без дәвам итәбез.